Эстрадада шын дуслық артистлар арасындағы шын дуслық турында айтам. Була ала ничек ойлайсың? Ничек булмасын була. Ничек әйтергә? Шул бер тамашачы инде ул бер тамашачыны бүләргә кирәкми. Ул артистка да җитә, миңа да җитә, теңгә дә җитә дигәндәй. Гадел калсын. Дус тату булсыннар, бер-берсе белән аралашып, бер-берсенә киңәшләр биреп яшәсеннәр дигән теләктә каласым килә инде. Эшли икән, тырыша икән, молодец дип әйтәм. Афәрин, шулай Шуңа күрә артистлар ничек булдыра, һәммәсе булдырсыннар. эшләсеннәр. Миңа тимиләр бит алар. Ә менә миңа тимиләр бит алар дигәннән, сиңа иртәгә килеп, Ришат, дус, менә шушындый шәп урыс җыр бар, синең моңлы тавышың туры килә, җырлап карыйсың килмиме дисәләр. Урыс җырларыннан моңлы тавышка җырлап булмый. Моң татарда гына ул. Юк, булай менә уйлап карар инде. Я мин дә җырламас идем, кирәкми. Беренчедән миндә акцент, мин урысча җырларны тыңлый гына алам. Әле җырлау урысча бирелмәгән, татарча җырла гына дигәннәр. Миңа шуңа җитә мин, артык кирәкми. Бүгенге көндә эстрадада бит инде безнең менә шундый бер кечкенә генә стереотип бар. Имештер акчаң булмаса, зур сәхнәгә менә алмыйсың, анда җырлар иҗат итә алмыйсың, аранжировка. Ну, кыскача гына әйткәндә, тавыш белән, тамак белән генә ерак китеп булмый. Бүгенге көндә җыралу, җырлар эшләтү, аранжировкалар, авторский правалар, ниләр эшләтү бик кыйбат. Күп кешенең акчасы бар, җырлавы юк, мәгънәсез. Кайбер кешеләр безнең яшьләр бар, моңы тавышы бар, но финанс ягы юк. Менә ничесен заманы шундый, кемдә акча, кемдә власть, шул бүген рульдә. Синең тавышыңны, тамагыңны шулай ук бик күп яшь җырчылар карыйлар, тыңлыйлар. Шулай бит. Бүгенге көндә синең артыңнан кабатларга тырышучы, синең сыман җырларга тырышучы яшьләргә нинди киңәш бирә аласың? Миңа Салаватай үзе дә әйтәдер, кешене пародировать итеп җырламагыз. Үзегезне табыгыз, үзегезне табып, үзегезнең юлга килә барсагыз гына җырчы булырсыз, җырчы булырсыз әйтәдер, сөйләдер. Яңалык эзләгез, яңалык кертегез татар эстрадасына.